Эйлерде исәмсез хөрмәтле коллегалар, без сезне Татар информ мәгълүмат агентлыгының мәйданында сәламләүгә бик шатбыз. Һәм Казан егетләре төркеменең элекке җырчылары 15 елдан соң бер сәхнәдә дип аталган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Артур Минхаҗи, Сейдәш мәдәният үзәге директоры, Татарстанның атказанган артисты, Марат Галимов, Татарстанның атказанган артисты һәм шулай ук Татарстанның атказанган артисты Вәли Фазлый Әхмәтов. Иң беренче булып сүз Артур сезгә, беренчедән сезне 30 март көнне якынлашачак юбилейгыз белән ихластан тәбрик итәбез һәм аңлавымча әлегә концерт менә шушы юбилейга дип әзерләнгән һәм Казан егетләрен янәдән бер сәхнәгә җыю да сезнең идея дип аңлыйм. Кыскача гына менә шушы концерт хакында һәм гомумән Казан егетләре төркеменең оешу тарихы хакында да сөйләп китсәгез иде. Хәйриртә исәмсез барыгызга да. Дөрестән дә менә әле генә шикелле һәрбер әйбер истә 90 тарихы буенча инде китсәк, 97 елда без Казан егетләре исеме бренды белән эшли башладык, йөри башладык. Концертлар белән күп сәхнәләрдә, күп җирләрдә нәрсә әйтеп китәсе килә. Менә минем әйтәсем килә, шәхсән менә үзем мин бик тә менә урыслар әйтә бит благодарен менә шушы әйбергә Аллага шөкер дип әйтәсем килә. Шушы егетләр белән без бик каты күп еллар бергә эшләдек. Менә шушы очрашу, менә шушы Казан егетләре төркемендә мин эшләмәгән булсам, бүгенге көндә мин бүгенге Артур булмаганда булыр идем дип әйтәсем килә. Минем өчен шушы төркем бик каты күп әйбер бирде. Ул беренчедән менә шушы дуслыкны, Аллага шөкер, әлдә без шулай ук дуслар, шулай ук аралашабыз, шулай ук очрашабыз. Менә инде Алла биргән булса 30 мартта инде бер сәхнәдә тагын бергәләп тамашачыга, безнең яраткан тамашачыга, үзебезнең тамашачының яраткан җырларын Алла биргән булса башкарырбыз. Шулай 30 март көне булачак концерт кайда узачак һәм Казан егетләренең экс-составыннан кала, анда тагын кемнәр катнашыр дип көтелә. Концерт узачак Сейдәш мәдәният үзәгендә, Николай Ершова 57А. Анда катнашачак Гүзәлия, Карина Зиганшина, Резида Шарафиева һәм минем якын дусларым Марат Галимов, Вәли Фазлый Әхмәтов. Бик зур рәхмәт. Марат, кыскача гына сүз сезгә, менә шушы концертта кайсы минем буын өчен инде ул хитлар. Шуннан да, чөнки без әлеге җырларда бик рәхәтләнеп теге дискотекаларда ял итеп күңел ачкан менә шушы буынга нинди хитларны шуннан да тамашачыга җиткерәчәксез. Хәерле иртәләр, исәнмесез. Менә утырам да карап утырам, шундый матур зал бу. Субханаллах. Хитларга килгәндә инде безнең һәрбер Казан егетләренең репертуарын алсаң, ул һәрбер җыр хит. Кызганычка каршы безнең җырларны, без җырлаган җырларны ротацияга бирелмәде. Телевидение, радиода бик яңгырамады. Шул Миләүшә белән Сараян мәхәббәттән башка андагы зур эшне күрсәтеп булмады кызганычка каршы халыкка. Артурның туган көненә килгәндә без инде әлбәттә Миләүшәне җырларга булдык. Кайын белән бас янәшә. Аннарысы инде без инде Казан егетләреннән киткәч Артур белән 5 ел бергә эшләдек. Халык бик яратып калды безнең башкаруда. Әгәр мине бик сагынсаң дигән җырны Роберт абый Миңнуллин сүзләренә язылган. Роберт абыйның урыны җмакта булсын инде. Шулай ук бер-ике җырны запаска калдырдык. Әгәр инде халык шатып сораса, инде урыслар әйтмешли, набис җырлыйбыз.
Демәк, шушы ике җырны гына ишетәчәкбез без Ике генә җырда бер өч җыр була инде. Берсе тагын Ничә булачак? классик әсәр булачак. Нигә дип атала ул җыр. Нигә синең шаян. Без егетләр белән сөйләшкән ике вообще әйтмәскән инде җырларга сез тоттыгыз да. Аның бит Марат Гафуй, аның бит иң кызыгы шунда була, менә тамашачы килде, алар безнең җырларыбызны беләләр, ә без теге кызып китәбез дә. Вәли әле вообще әйтте, биергә кирәк, егетләр обязательно биергә кирәк дип. Шуңа күрә һәр бик каты биергә искә төшерәбез бүтән биегән җырларыбызны. Җырлар җырланыр Алла биргән булса. Безнең алар дөрестән дә онытылмаган, менә репетициядә беренче көндә үк очраштык, узган атнаны. Әллә менә аерылмаганбыз да шул килеш эшләгән кебек. Шулай ук тавышларыбыз Аллага шөкер бар, шулай ук җырлыйбыз. Сүзләр дә онытылмаган. Әйтә, гомер буе җырлаган җырлар шул хәтле сеңеп калган теге тәнгә, акылга теге сүзләр үзләре искә төшеп бара, теге шаккатырсың. Вәли, алайса сүз сезгә, миңа менә матбугат очрашу башланыр алдыннан әйттеләр, сез гомумән әлеге төркемдә стиль мәсьәләсе өчен, көйнү мәсьәләләре өчен бик җаваплы кеше булгансыз. Менә шул вакытта да сөйләп узсагыз иде, чөнки чыннан да Казан егетләрен менә беренче составы ул алтын состав һәм ул вакытка күпмедер дәрәҗәдә әйләнеп кайту, миңа калса менә тамашачыларның да күбесенә менә шушы күпмедер дәрәҗәдә яшьлекләрне искә төшерер өчен әле концертка килердер кебек. Шуңа күрә менә күпмедер дәрәҗәдә шушы тарихи серләрне ачсагыз иде. Әйе, чыннан да исәнмесез, чыннан да шулай булды. Мин төркемгә килгәндә, бу төркемдә мин иң яшь егет идем. Һәм инде мин бик теге киенергә ярата идем инде, матур киемнәр бит инде ярата идем. Сәфәрдә ничек киенгәнсең бу? Шул, аннары инде шул стилистик ягыннан инде җегетләр белән шулай сөйләшеп, нитеп, ничектер без үзгәреп киттек. Башта безнең бит инде народный, национальный костюмнар иде. Без анда ул вакытта шупанлар, шундый читекләр Читекләр яллап белән. булып чыгадыр, як җырлыйдыр як. Аннары инде Безнең репертуарга шундый современный аранжировкалар керә башлагач инде без шулай сәхнә киемнәрендә алыштырдык. Шунда инде безнең белән дизайнерлар да эшләп алды. Штольц дигән менә безнең стилистик бар иде, прическа ягыннан инде, әйме. Аннары Рустам, кем әле? Рустам Исхаков, Рустам Исхаков, Катя Борисова. Шундай стилистик кешеләр белән без эшләп алдык. Чыннан да без, минемчә, шундай стильный төркем булганбыз. Һәм кешеләр дә шулай әйтә иде. Минем яктан инде теге ниндидер үзгәреш кертү, әйе, шул стилистик ягыннан булды. Чөнки мин яшь булдым, мин стиль ярата идем инде. Шундай современный җигет идем. Һәм шундай булып калгансыздыр дип ышанасы килә. Чөнки Вәлине без бит инде һәр нигездә дини җырлар башкара торган автор башкаручы буларак беләбез. Шуңа күрә менә кайчандыр яшь вакытта башка төрле дә булган икән. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, идегез рәхим итеп. Минем бер соравым бар, һәм мин аны әйтмичә, сорамыйча булдыра алмыйм. Хәзерге Казан егетләре составы булачакмы, булмаячакмы? Менә бүгенге көндә Казан егетләре исеме астында чыгыш ясаучы төркем әлеге концертта көтеләме, я булмаса юкмы? Юк, ул егетләр булмыйлар, чөнки без алар белән ничектер аралашмыйбыз да. Менә иң якын кешеләр генә була монда. Бу юбилей кичәмдә. Аңлашылды, рәхмәт. Чөнки безне шушы сорауны якынча ярты ел элек Илнат Фархуллинга да биргән идек. Менә шушында утырганда ул да аралашмый булып чыкты, димәк. Хәзерге Казан егетләре составы алда булган экс-солистлар белән араларны үзгән дигән фикергә киләбез. Араларны үзмәдек инде. Алар араларны үзгән. Юк. Алай түгел. Без араларны үзмәдек, алар да үзмәде. Просто менә юллар аерылды.
концертларда күрешкәндә, ну, ишәнәшәбез, сөйләшәбез, мондай теге якын булып, дусларча булып, теге көн саен шалтырашып тормыйбыз. Концертларда әлбәттә инде күрешәбез, сөйләшәбез, теге проблема юк. Коллегалар буларак караган Конечно, конечно, конечно. Рәхмәт. Татар информ Рәхимов. Хәерле көн, Татар информ Гөлсем Ибраһимова. Сезнең группа бик популяр вакытында, мен әле бик бәләкәй идем, әмма мен хәтерлим, сездә 4 кеше иде. Ул вакытта Илназар идеме, сез ул сезнең белән Азат иде, Азат. Баянчыбыз, Азат. Я. Ул хәзер килә алмый, ишәй бит, шулай дип беләм. Әмма тагын ул бер ара алмашынулар булды. Ул кешеләр тагын кемдер бар юкмы сезнең? Юк, безнең менә төп состав менә шушы иде. Дөрестән дә без дүртәү идек. Дүртәү идек, без эшләдек 97-дән алсак 2008 елга хәтле эшләдек бит, ниме бергә? 9-нчы елга. 9-нчы елга хәтле. Аннары без менә дуэт формасында Марат белән икәү эшли башладык, 5 ел тагын эшләдек. И аннары инде менә һәрберебез үз юлы белән китте. Төркем 1997 елда җыела башлады. Анда килгән, киткән кешеләр бик күп булды. Әмма ләкин 2000 елдан башлап инде безнең составка Вәли килде дә, менә Артур, Марат, Азат, Вәли без инде дан тоттык 2009 елга хәтле. Аннары Азат белән Вәли дингә басу яклы егетләр, гафу итегез, без инде менә мондай стильдә эшли алмыйбыз дип китеп бардылар. Шул вакытта килде безнең яңа Айдар. Инде Айдар белән Казан егетләрендә где-то 5 ел эшләдек, наверное, да, Артур? 5 дән. 5 ел. Аннары мин ишелеп төштем дә түбәдән. Шуннан соң бетте дә инде ул. Артур китте, мин киттем, һәм Казан егетләре үз юлы белән. Без Артур, Марат, Вәли үз юлы белән барабыз инде, атлыйбыз алга таба. Сезнең дуэт таркалу турында да бер елны сез бер артлы безгә интернетка инде интервью биргән идегез. Ул вакытта индидер низах формасындамы инде менә шундай бер килеп чыккан иде. Аннан соң ничек дуслашып киттегез дип әйтик инде, ничек яңадан менә эшли башладыгызмы? Ул мин әйтсәм әриме, ул беләсезме, менә булып чыкты шундый ниндидер непонятныйрак әйбер. Миннән интервью алдылар, һәм ул интервьюда дөрес итеп алучы дөрес итеп язмады. Менә дөрес нәрсә минем фикерләвем буенча, нәрсә әйтергә теләгәнне. Аннары ул, конечно же, обычно бит инде менә язып бетергәннән соң китереп бирәләр. Укып аласың. Һәм әйтәсең, "Всё, ок, чыгарыгыз." Миңа аны бирмәделәр. Шул килешкенә ул сразу чыкты. Бу ничек әйтәләр, раздули ситуация. Ие, безнең бер кашанда теге ниндидер киртәләр булганы да булмады. Шуңа күрә Юк, дөньяда төрле бер була инде ул. Теге Казан егетләрендә дә эшләгәндә 4 егет, 5нче администраторыбыз, аннары инде 6нчы егет инде безнең продюсер Казан егетләрендә Рафаил абый. Аңа зур сәламнар бездән. Казан егетләрендә эшләгәндә дә теге зур гаилә бит инде атналап, айлап чыгып китәсең гастрольләргә, концертларга, чит илләргә. Анда да теге нормаль гаиләдә әзрәк кызгыш булырга тиеш. Теге, ну, һәр кеше бит инде үзенең фикере булырга тиеш. Аннары уртаклашып, иртән мәсәлән, ызгышып алсак, без инде обедта кичкә уже, ну, дусларча утыра идек, сөйләшеп, теге тормышның теге селкәтәле, ничектә әйтәләр? Сикәлтәле булмаса, яшәү дә кызык булмас. Шуңа күрә теге Артур белән әзрәк мондай әйберләр килеп алды. Ну, нормально разрулили, менә бит утырабыз, дусларча. Артур меня шалтыратты, Марат, тут минем 50 яшь, кенә дип әйтәм, Артур, все, киләм, проблема юк, җырлыйм. И все, менә теге безнең арада ни юк, киртәләр юк. Менә бу концерт ул шушы бер булып кына каламы, әллә инде Казан егетләрен без тагын сәхнәдә күрә алачакбызмы? Булып калсын. Килгән инде серләрне. Беләсезме, кем белә инде, кем белә. Менә күптән түк мин сезгә әйтмәдем бит әле. Шалтыраталар Лениногорстан. Сез дип әйтә бер вакытны җырлаганыгыз. Шөкер кылам ата-бабаларга, шөкер кылам. Ишендә дә. Ул ничектер безгә заказ бит җырлагыз дип.
Менә шул җырыгызны җыелып җырлый алырсыз микән дип күптән түгел менә узган шалтыраттылар. Мен әйтәм, беләсезме, без ул җырны 1-2 тапкыр җырладык. Шуннан соң без аны ничектер теге репертуарыбызга да алмадык. Ул җыр, ул аранжировка юк та әле бүгенге көндә. Акча түләсәгез, килеп җырлыйбыз, проблема юк. Аранжировкасын да ясатабыз. Чакырыгыз аны. Biz bit инде җырчылар, шулай ук матур җырлар барыбыз да төркем буларак, менә әйтеп киттем инде, бер нәрсә дә үзгәрмәгән, шулай ук тавышларга да җырлыйбыз, шулай ук тавышларыбыз да үзгәрмәгән, тоттыкта җырладык һәм бу арада менә очрашкан булмаса, ничә еллар үтеп китсә дә, матур берәр нинди җырлар килеп чыкса, кем белә, бәлки җырларбыз да бер кашанда бергә. теге кинәт әйтергә ярамый, юк эшләмим дип. Юк дисәң, наоборот дисәң. Әлдә исемдә теге Австралиягә бардык бит, Аделаидаға, анда бер атна булып кайттык без. Бүтән җырларыбызны шунда башкардык, җырладык. Шул кадәр шаккаттылар инде безгә. Анда биебез дә, җырлыйбыз да, татар халык җырларында, классик әсәрләрендә үзебезнең җырларыбызны да җибәрәселәр дә килмәде. Шул кадәр репертуарыбыз безнең бай, Аллага шөкер. Менә анда һәрбер җыр, без аны бик күп тапкыр әйткән дә булды, үлчәнеп, әйбәтләп, анализлар ясап, берешәр, икешәр атна язылган җырлар иде ул. Ул менә безнең 7 альбом чыгардык бит без, име? 7 альбомы менә бүгенге көндә тыңлаган сурәттә дә аның мастеринги, аның сведениялары, аның аранжировкаларының дәрәҗәсе менә рәхәтләндереп, бүген генә язган шикелле тыңлап утырып була. Шуңа күрә мин бик каты шатмын. Безнең менә шушы матур узган дип әйтәсе килми булган вакытыбыз бүген дә актуаль. Аллага шөкер. Бер көнне Зөфәр абый Хайретдиновны күрдем. Ул әйтә инде, менә ишеттем, сез тагын бергә җыеласыз. Артур, Марат, Вәли. Менә ди минем көздә әйтә инде, юбилей кичәсе була инде. Бу инде иҗаты 40 яшь. Менә шунда ди инде мин сезне чакырмакчы булам. Менә бит. Так что егетләр, әзер булыйк. Бик матур җырлар без аңа Гаеп дигән җырны. 7 йолдыз мәнәсе кайда без аны җырлаган. Нигә килдең тагын яннарыма, килмә диеп әйткән. Сез җырлый башлагач, инде әйткәндә, егетләр, сезне моннан җырлатмыйча җибәрү миңа калса гөнаһ булыр иде. Шуңа күрә прямо экспромтымны Мин бит. бит Мәсәлән, шул җырны. Мин иртә белән җырламыйм бит вообще. Ну, сәгать 10 тулып китте. Сәгать 10 тулып китте. Була, аннары сораулар була. Башканда җырлыйлар аны. Әйдәгез, без уртада җырлап алыйк, аннары соңгы сорауларда дәвам иттерербез. Санаду гачлары ияләшкән суы шәргә миләштән, сагынуларым беттер әле, сине күреп сөйләшсәм, эх, талла, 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 икәбеләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем, эх, талла, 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 икәбеләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Киттек биргә, без җырлаган матур көйгә җырламасам бимәсән инде файда. Әйдә инде әнә анда матур кызу, нәкъ безнең кебек аның да йөрәгендә ут. Икедәмез безнең синегеннән шивәр кызларның йөгер монда. Син тизрәк бие кил. Әйдә. Син оялма кил. Әйдә. Син кошама гармунны алып бергә җырлыйбыз. Әфәрин билләһи, теге яшь вакытлардагы дискотеклардагы булып кайткан кебек булдым. Уже яшь вакыт түгел. Ну, алайда дискотечек все нормально. Фронтдан бик яхшы. Тагын сорау. Аннан аттым инде хәзер.
Хәзер әйтәм, бу концертта шул иске җырлар гына була инде, әллә инде берәр сюрприз ясап, яңа җырда башкарасызмы? Менә килегез, Күрерсез. күрерсез, ишетерсез, Алла биргән булса. Демәк, чакырасыз 30 март көне сәгать ничәдә? Bütün пригласительler turda şarkısın. Сәгать 7-дә. 18-дан онда. Сәйдәш мәдәният үзәгендә. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп, егетләр бик серләрне ачмый билгеле репертуар ягыннан, ләкин менә актуаллык ягыннан Артур әйттегез, мин шәхсән үзем дә кичкенә бала булуга карамастан сезнең классик җырлар язылган бер альбомыгыз бар. Анда Шулпан җырлары шундый матур, теге менә татар халык җырлары бик күп җыелган. Менә алар арасыннан нинди дә булса менә шу концертка эләгәме, нинди дип сорамыйм. Эләгәме, юкмы дип кенә сорыйм. Эләгә, Алла биргән булса. Нигә дип әйттем. Һәм әйтергә кирәк, сезнең туган тел җырында бит менә нәкъ яшьләр кушылып бик рәхәтләнеп башкара. Татар халкының гимнына әйләнгән менә шу җырыгызны шуңа күрә аларны да чыннан да ишетәсе килә. И туган телне без ясаган идек 2000 шул 2000 еллар 2000 еллар инде. ул аранжировкага 20 Без елдан бик артык. каты күп бит төркем буларак бик каты күп тырыштык һәр вакыт конкурс фестивальләрдә катнашырга. Һәм кайда гына катнашмасак та менә беренче сан 2000 елда Урал моңы дигән 50-дән артык коллектив булды анда. Без анда гран-при яулап алдык. Менә шуннан безнең менә шушы теге динамический рисунок дигәндән подъем менеп китте. Безне чакыра башладылар. Без бу реакцияларга барып, зур гран-прилар алдык. Күп җирләрдә менә булып, чөнки безгә кирәк иде ул, безгә кызык иде катнашырга һәм үзебез турында менә теге заявить. Без менә булдырабыз дип, шуңа күрә Сине хамат дәрт бар әле заявлениягә. Шин берсен әйткәндә, ул вакытта чыннан да 2000 елларда төркемнәр ул хәтле күп түгел, ул вакытта солистлар күп. Менә мин үзем хәтерлим, Казан егетләре, ул егетләр төркеме булса, кызлар арасында Зөләйлә төркеме бар иде. Менә шундый теге ике ничек дип әйтим, по гендерному признаку барлыкка килгән ике төркем, һәм алар чыннан да бик зур сәхнәләргә чыгып, сольный концертлар куймадыгыз. Сез кызганыч ул елларда ниндидер сәбәпләр аркасында, ләкин менә зур, мисал өчен 30 августта республика көннәрендә, мәсәлән, сез чыннан да халыкны бик күп җыядырыгыз. Менә ул вакыт белән чагыштырганда хәзер татар эстрадасында нәрсә үзгәрде? Нинди тенденциялар менә без күрәбез, җегетләрнең икесе дә сез бит инде хәзер парлы башкаручылар бик күп күбәеп китте. Ләкин менә сез сәхнәне бик күп еллар тоткан артистлар буларак, алга таба татар эстрадасының үсешен нәрсәдә күрәсез? Беренчедән, без барыбыз да шатбыз менә шундый яшьләр бу көндә чыгалар сәхнәләргә, матур җырлар җырлыйлар. Ул әлбәттә ничектер күңелгә рәхәт. Үзгәреш ул һәр вакыт үзгәреп бара. Аның заманасы да үзгәрә. Потребностьлар да икенче төрле. Яшьләрнең минем кызымның мәсәлән, аның ничектер икенче төрлерәк итеп ишетәсе килә аранжировкаларны, җырларны. Шуңа күрә ул үзгәрергә тиеш тә. Әмма ләкин онытмаска кирәк безнең менә ничек дип әйтим, артист буларак матур булып калуыбызны, интеллигентный, эстетиканы онытмыйча, ничектер без тамашачы ягына чыгабыз, без культураны алып барабыз, сәхнәдә теләсән нәрсә әйтеп, теләсән нәрсә җырлап, теге барыбер ничектер үлчәбрәк кирәк. Мин аның турында бүгенге көндә әйтә алам, чөнки дөрестән дә менә 50-гә бит килеп җиттем. Аның 25 ел сәхнәдә узды. Яңалык булсын, яңалык кирәк. Менә шушы әйберләрне онытмасыннар. Мин дә дополню. Безнең эстрадада кызганычка каршы теге халыкны көлдерәм дип җиңелчә җырлар җырлый башладылар яшьләр. Юк, бөтен яшьләрне әйтмим. Бар араларында теге аранжировка күз сала торган
текстка, исполнение, подача. Менә мин һәр үземне реклама ясамыйм. Бер-ике атна элек булдым Актанышта һәм Мөслим районында сольный концерт белән. Программаны шулай ясадым. Халык җырларына керттем, классик әсәрләрендә керттем, шаян җырларда керттем. И беләсезме, 2 сәгать урынына барасы концерт 3 сәгать барды. Специальный концертка бер бию кертмәдек, бер нәрсә эшләмәдек. Җырдан гына торган минимум сүзләр 35-гә якын җырлар яңгырады концертта. Халык сусый башлады, әдәпле, матур җырларга. Менә шуны сиздем. Шуңа күрә яшьләргә теге тәкъдим итәсем килә, тәҗрибәм зур булганга күрә, минем фикерне бәлкем кулакка алырлар. Теге җиңелчәгә төшмик әле. Менә мин һәр соңгы вакытта концертларда бик күп йөри башладым. Кызганычка каршы концертларда теге популяр артистларга да йөрим, теге популяр булмаган артистларга да. Кызганычка каршы концертта теге бер 2 сәгать, 3 сәгатьлек кемнер 4 сәгать бара инде концертта. Кызганычка каршы концертта бер төрле әйбер бара. Теге сериал кебек. Кавызасында шул ук бер җыр барган кебек, шул ук бер сүзләр, шул ук бер көй, шул ук бер аранжировка. Әлбәттә халыкка җиңелчә кирәк. Әмма ләкин менә халык сусый башлады. Нормальный, матур, әдәпле җырларны сагына башлады. Шуңа күрә менә шул нишаны ташламаска кирәк, ул нишаны тупларга кирәк. И мондый җырларны, матур, әдәпле җырларны җырламасак, без халыкны югалтабыз да, халыкны үстермибез, яшьләрне югалтачакбыз. Менә шул минем фикерем. Шуны әйтеп куясы килә. Һәрбер артист үз репертуарына кертсен иде, менә Марат белән килешәм, классик әсәрләрен кертсен иде. Күпме безнең алар менә шутлап китсән, бармаклар җитми бит. Нинди матур җырлар кайдадыр менә яталар. Сүз дә юк, матур җырлар язалар бу көндә. Әмма ләкин менә шул үзләрен репертуарларына, программаларына алсалар, ул җырларны, аларның концертлары тагы да байыр иде, тагы да матурак булыр иде, тагы да мәгънәлерәк булыр иде. Һәм тамашачы аларга бик зур рәхмәтләрен белдерерләр иде. Алайса, Артур, сез менә кызыгыз турында әйтеп уздыгыз, сезнең балалар сезнең юлдан китәргә планлаштырмыймы? Кызы? Балалар. Балалар, улым йырлый, шулай ук җырлый, кызым бик матур бии. Нәрсәдер, кстати, концертта булалар. Мин күрдем программада, белмим. Әти мин бер бию әзерләдем дип әйтә алмыйм, спортивный бальный танец белән шөгыльләнә. Бер бию әзерләдем, биим. Мин әйтәм, кызым, мин бик каты күп җырларым бит анда. Программа бик насыщенный булмас инде. Ачуланды. Юк дип әйтәм, мин биим ди, сиңа подарок була, менә шундый миннән бию дип. Шуңа күрә Алла бергән булса, матур итеп сәхнәгә чыгып бир дип ышанып калдым. Малайгыз һәм кызыгызга ничә яшь? Малайга 22, кызыма 15. Исемнәре? Данил, Диана. Рәхмәт. Демәк, аларны да концертта күрербез дигән өметтә калабыз. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса рәхим итеп, чөнки вакыт тәмамлана. Менә сезнең төркем инде ул үз вакытында бик нык популяр да булды, бик күп теге шундай дулкын уятты дип әйтик инде. Менә сезнең шул төркемегез белән чагыштырырлык төркемнәр менә хәзер бармы? Сездән соң барлыкка килдеме алар? Менә шулай сез төпләп караган. Юк, килмәде. Булырмы? Булыр дип ышанып калабыз. Килмәде, чөнки без менә җыеннарда, җыен Гансайфуллин шундый җыен бөтен Татарстан буенча җыядыр артистларны, һәм без барадыр җәй көне вакытларында стадионнарда исегездә булса концертлар куя идек. И безне башта беренче вакытта алга куйдылар программа буенча, егетләр исендәдер әле. Аннары күрә башлагач,
Bular zажигалкалар икән дип безне куя башладылар соңга. Менә беләсезме, Казан егетләре дип әйтүләре генә буладыр стадионнан. Шул менә Кызлар bir атылып бүлмәгә килә. bir мең кызлар безгә шабып әллә кайлардан киләдер һәм сәхнә алдына басып безнең белән бергә безнең җырларыбызны җырлыйлар. Дөрестән дә ул бәхет, менә ул вакытлар искә төшә. Сезнең соравыгызга җавапны әйтәсез килә. Көтәбез, Алла биргән булса, андый төркемләр барлыкка килер дип. Ну, андый минут бар иде, ул бер-ике төркем, яшьләр төркеме алар эшләп киләләр. Но без Казан егетләрендә булганда шулай берничә төркем эшләп килә иде, безгә әйтәләр, без сезне порвем, вы будете сзади нас дип. Төркем бит ул бер-береңне аңлау, бер-береңне хөрмәт итү дигән әйбер. Коллективта 4 кеше сәхнәдә җырлаганда, гастрольләрдә йөргәндә ул бик зур ни, ничек дип әйтим, испытание да түгел инде ул. Ул менә бер-береңне хөрмәт итмәсәң, төркем тарала. Шуңа күрә һәр менә бар егетләр җырлый торган, но узакка малар юкмы, менә вакыт күрсәтер. Вот шул. Минем бетте. Рәхмәт, димәк, 30 март көнне Артур Минхаҗевның 50 яшьлегенә багышланган юбилей концертында шул исәптән Казан егетләрендә сәхнәдә күрәчәкбез, исегезгә төшерәбез. Әле концерт Сәйдәш мәдәният үзәгендә кичке сәгать 19:00 башлана һәм Вәлинең өстәп әйтер сүзе бар. Да, бу интервью өчен түгел, сезнең мәгълүмат өчен генә инде. Мин теге атказанган түгел, шуңа күрә моны лучше язмаска. Юк, чөнки әгәр ул нигә килсәм, дәүләт әйтергә мөмкин. Син бит атказанган. Менә булай булгач биргә кирәк. Алла биргән булса. Безгә атказанган Белеп торсыннар әле, әгәр атказанган түгел дип. Юк, булсын атказанган, бирерләр дә сразу Алла бирсә. Казан егетләрендә атказанганнар биргәндә Вәлигә бик яшь иде ул, шуңа күрә бик яшь булу сәбәпле яшьлектән узмады инде ул, шуңа күрә бирмәделәр инде аны. Аңа бер генә медаль бирделәр. Точно шулай булды. Ну, Вәли, котлыйбыз, син бүгеннән Татарстан атказанган артистан. Хәлдә Вәли Татарстан Мин моның өчен борчылмыйм да. Аның ничек әйтергә, дөресен әйтсәм, аның исеме дә бәлки миңа кирәк тә түгел, әйме. Ну, теге мин чыннан әйтәм. Вәли миңа биргән шикелле. Аның өчен мин үпкәләмим дә, нитмим дә. Значит, бирәләр. Кызыгы юк минем. Значит, бирәләр. Минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт барыгызга да, шушылай итеп безнең белән булганыгыз өчен. Әйтәсем килә, рәхмәт дип егетләргә, дөрестән дә менә шушы кичәдә Алла биргән булса без булабыз бергә. Шалтыратканнан шулай ук Марат, давай, Артур, конечно, обязательно поддержим, обязательно бергә булабыз дип. Вәли дә шулай ук. Менә ул әйбер иң зур тормышта бәхет дип әйтәсез килә. Мин дөрестән дә егетләр сезгә рәхмәтемне белдерәм. Һәм инде менә шушы кичәгә барыгызны да чакырып калдырам. Юбилей кичәмә бик күңелле, бик матур булыр. Анда инде барысы да тере инструментал музыкантлар белән була, группа була Джаев, бик матур итеп, күңелле итеп уздырабыз. Шунда күрешкәнчә кадәр хәерле имин көннәр сезгә, хөрмәтле коллегалар. Рәхмәт. Төшерер Зачем? Икенче сериясе була бит. фотога төшерәм. Банкет була бит.